Гипстан панно, витражлар, китап графикасы, киндерге ясалган картиналар. Булар Нурладнефть НГДУсы рәссамы Рөстәм Хәйретдинов башкарган эшләрнең берничәсе генә. Әлеге шәхес белән күбрәк аралашкан сайын, аның сәләтләренә соклана гына барасың. Ул үзенең кул астында эшләүче иҗади фикердәшләре белән берлектә чишмәләр бизи, күргәзмәләр оештыра, шәһәрдә ачылучы кибетләрнең интерьерын уйлый. Хәтта уен коралларында да уйный икән әле. Бу баруыбызда да без аны гадәттәгечә иҗат процессында очраттык. Нурладнефть НГДУсының иҗат лабораториясенә ашыгыч заказ. Цехларның берсенә юл билгеләре ясалган карточкалар кирәк. Элек моның өчен һәр хәрефне кулдан кисәргә туры килсә, хәзер эш процессы шактый җиңеләйгән. Кирәкле эскизны компьютерда бастыргач, плоттер дип аталучы машина үзе хәрефләрне төсле пленкага бастыра. Рәссамга исә аны кисеп, кирәкле биткә ябыштырасы гына кала. Булмый, яратсаң эшебез. Өйрәндек инде күп нәрсәгә. 30 ел вакытта нинди генә эшләр эшләмәдек. Элекке трафаретлар кисеп, краска белән, губка белән сугайдык бу цифрларны. Хәзер инде моны станоклар кайтты, яңа төрле. Нурладнефть НГДУсы рәссамнарының көне әнә шулай соннар хәрефләр арасында гына үтә дип уйлаучылар нык ялгыша. Алар биредә киндерге мойлы буяулар белән рәсем ясарга да, үзләренең күргәзмәләрен оештырырга да вакыт таба. Җитәкчеләре Рөстәм Фуатович кул астында шактый кызыклы проектлар өстендә дә эшлиләр. Мәсәлән, чишмәләр бизәү, үрнәк биләр, Татарстанның 40 чишмәсе аларның кулы һәм фантазиясе аша узган. Без моторлык китерәбез кешеләргә. Бит әле бу дөньяда моторлык та кирәк кешеләргә. Моторлык без бетербез, моторлык яратабыз. Кемдә моторлыкны аңламаган кеше дә мотор әйбер күрсә, бигрәк мотор дип әйтә. Аны менә шул рәссамнар булдыра инде бу дөньяда. Шуның өчен дә инде мин менә кемгә генә барып утырсам да, кая генә барып утырсам да, кул астында бер кагаз кисәге булса, кулым тик тормый, кечкенә вакыттан бирле мәктәптә укыганда да дәфтәр битләре, китап битләре нинди рәсем белән тулган була минем. Рөстәм Фуат улының тагын бер шөгыле китап графикасы. Барлыгы 6 язучының китабын бизәгән ул. Рәсемнәрендә милли колорит чагыла, аеруча шүрәле образын яратып ясый. Минем күп сюжетлар төшемә дә керә, аларны урамда да йөргәндә дә керә, кайдар барып ниндер мотор әйбер күрсәм дә, алар минем күзгә ниндер образлар килә. Ел образлар тиз генә кагызга да төшә менә шул рәсемнәр. Китап графикасы минем моннан бер 10 еллар килә башлады. Үземнең акылга дип әйтәм инде. Әкрен-әкрен генә үзем мин кечкенә чакта ук татар китапларын укырга яратайм. Ик баштан ул китапларны укыганча рәсемнәрен карап чыгайм. Бигрәк мотор ясалган бу дип кызыгып карап ятайм. Менә бәйгендә үзебезнең татар именно татар стилендә бизелгән балаларга да, аларга да тәтик, алар әзрәгәле. Шуның өчен мин тырышам үзебезнең татар колоритен, татар милли орнаментларын кертеп, шул рәсемнәрне булдырырга. Рөстәм Фуат улының өенә кергәч, үзеңне бөтенләй дә музейда кебек хис итәсең. Төсләр һәм стильләр бизәлеше, рәссамның үзенә генә хас алымнар. Монда виноградлар җимеш бирә, бамбук агачларында аюлар йөри, диварларны Мисыр папирусы бизи. Ә менә бу панно әле интерьерда яңалык санала. Дизайнерлар аны гипс графикасы дип йөртә. Үткен пычак, буяулар һәм әлбәттә инде рәссамның фантазиясе ярдәмендә гади гипс эшлеге искиткеч матур сәнгать әсәренә әверелә. Дөньяның бизәкләрен үз рәсемнәрендә чагылдырып, кешеләргә матурлык өләшү белән дә бәхетле ул бүген Рөстәм Фуат улы. Эшнең тәмен генә түгел, җаен да белә диләр аның турында.